Быелгысы ел безнең ил халкы өчен бик тантаналы ел буларак билгеле. Халкыбыз Бөек Җиңүнең 75 еллыгын каршы ала. Бүген 6 май көнне Карабаш авыл биләмәсе җирлегендә Карабаш авылында яңа обелиск ачу ачыла. Бу эшне башкарып чыга алдык, Аллага шөкер, дип әйтергә кирәк. Төзелеш бик кызу темп белән алып барылды. Искесен сүтәргә, ә яңасын бик кыска вакыт эчендә төзеп бетерергә кирәк иде. Бу эшне башкаруда авыл халкы бик нык актив катнашты. Аларның кайберләрен әйтеп үтәсе килә. Фадис, Фирдүс, Илнур Мустафиннар, Идрисовлар, Заһир Нуриев, Мөнәвир Гәрәев, Камил Басыйров, Фәйләс Ситдиков, Вирнат Якупов һәм башкалар. Ә инде спонсорларга килгәндә, авылдашыбыз Идрисова Мәүлидә Лотрахман кызы бик нык зур ярдәм итте. Авыл халкы акчалата үз өлешен кертте. Иштирәк авыл егете, егете Шәимов Хәлил кирпеч эшләрен башкарды. Аларның барысына да бик зур рәхмәтлебез. Хөрмәтле авылдашлар, рөхсәт итегез сезнең барыгызны да Бөек Җиңүнең 75 еллыгын белән тәбрик итеп, сезгә корычтай сәламәтлек, семья бәхете һәм илләребез тыныч булсын дип теләп калырга. Выстрел! Бәйрәмгә багышлап, безнең авылның, Урал авылының Фания Анваровна инициатива күрсәтеп, халыкны җыеп, аңлатып, менә шушы минем артымда торган менә шушы матур обелискны бергәләп халык күтәрде. Халык үзе дә ярдәм итте. Район тарафыннан күп ярдәм булды. Бик матур булып килеп чыкты. Монда барысын да кабатласам озак була кешеләрнең. Аларның сайтта безнең куелды исемнәре һәрберсенең. Барысына зур итеп рәхмәт әйтәсем килә шушы кешеләргә. Шушындый матур итеп, җәмле итеп, бердәм дәррәү итеп, тиз арада менә шушындый обелиск салып куйганнарны. Рөхсәт итегез барыгызны да бәйрәм белән чын күңелдән котларга, барыгызга да тазалык, сәламәтлек, гаилә бәхете, илләребез имин булсын, дөньяларыбыз матур булсын. Безнең авыл советы җире дә шушы җиңүне якынайтуда бик күп көч салган, үзенең батырларын югалткан. Безнең авыл җирлегеннән Бөек Ватан сугышына 226 кеше киткән. Шуларның 121-е кызганычка каршы яу кырларында ятып калганнар. Ә инде 86-сы кире әйләнеп кайтканнар. Ә бүгенгесе көнгә инде безнең шатлыкка дисәм дә була, шушылар арасыннан әле бүгенгесе көнгә берсе исән. Ул безнең Гумеров Хәләф бабай. Бүгенге көнне ул Шәммәт авылында яшәп ята. Шушы безнең горурлык булган, безнең иң зур шатлыклы бәйрәмнәребезнең берсе булган Бөек Җиңүнең 75 еллыгы белән кадерле авылдашлар, туганнар, якташлар, хөрмәтле ветераннар, барыгызны да чын күңелемнән, үземнең исемнән, авыл администрациясе, авыл советы исеменнән кайнар котлыйм. Менә Телекәй авылында яңа памятник ачабыз. Бу инде безнең реальный дела акчасына төзелгән. Шулай ук менә МТС Илишевский ярдәм итте, спонсорский ярдәм белән. Үзебезнең авыл җегете эшләде инде моны. И шушы үзебезнең авылдашлар Зур ярдәм күрсәттеләр инде. Безнең авыл советыннан 478 кеше киткән сугышка. 274-е үлеп калган инде, 204-е әйләнеп кайткан. Бүген безнең бер ветеран исән авыл советында. Ул Каримов Вагиз абый. Шулай ук Теләкәйдән безнең сугышка киткән 207 кеше, 127 кеше үлеп калган, 80-е исән кайткан инде. Бүген Теләкәйдә исән ветеран юк безнең. Югары Манчар һәм Бүләк авыллары буенча 334 кеше фронтка китеп, шуларның 222-се һәлак булган һәм 112-се исән әйләнеп кайткан. Бүгенге көндә авыл советы буенча бер генә исән ветераныбыз да юк. Ветераннар турында хәстәрлек безнең эшебезнең бер юнәлеше булып тора. Март аенда тантаналы рәвештә 24 ветеранга Җиңүнең 75 еллыгына багышланган медаль тапшырдык. Шулай ук апрель аенда сугыш ветераннары һәм тыл хезмәтчәннәре Җиңү көненә өстәмә түләүләр алды. Бүгенге истәлекле көнне район хакимиятенә, авыл советына, Гаскаров Вил, Фаткрисламов Илшат, Хәлиуллин Финат, Муса Гәрәй исемендәге җәмгыять, авыл старостасы Рафиков Салаватка, НГДУ Чекмагышнефть, МУП Аграил ларга рәхмәт сүзләре җиткерәм. Сезгә тазалык, күңел тынычлыгы, йортларыгызга иминлек һәм зәңгәр күк йөзе телим. Бөек Җиңү һәм аның турындагы хатирәләр һәрвакыт безнең йөрәктә, кылган эшләребездә, олы яшьтәгеләр турындагы кайгыртуыбыз да чагылачак. Своих земляков поздравляю всех с таким замечательным днем, Днем Победы. Это праздник со слезами на глазах. Рөхсәт итегез, сезнең барыгызны да чын күңелдән Сунтал хакимияте исеменнән, үземнең исемнән Бөек Җиңүнең 75 еллыгына арналган бәйрәм белән котларга һәм тәбрик итәргә. Сезнең барыгызга да корычтай сәламәтлек һәм бәхет, шатлык теләргә. Ә инде сугышта катнашкан, үзләренең гомерләрен салган ата-бабаларыбызга зур рәхмәт.